Фатих Әмирхан татар белән узышырга чыгып, син алгарак китеп карадың. Пенснеңне мин дә алып кидем. Һәм ни гаҗәп, миңа ярады. Бездән алда ай-һай халыклар күп. Андый тизлек кайдан алганнар? Әллә инде без татарда гына, без игалда дигән ялган бар. Мә, үзеңә булсын пенснең дә, мәрмәр борыныңны шатландыр. Минекенә бүгенгемне күргән диоптри мине батланды. Синең тешкә кергән биеклекләр безнең өчен баскан баскычтыр. Халык азат диләр. Ләкин милләт һаман эзли йозак ачкычын.